Рөстәм Яхинның һәйкәле янында менә кергән уңайга татарча язмаганнар, Рустем Яхин дип, композитор, пианист дип русча язганнар. Ә менә мин эзләргә ниятләдем, татарча язылганмы, юкмы. Ләкин татарча менә Рустем Яхин, композитор, пианист, Татарстан Республикасының дәүләт гимны авторы дип, менә бу якка гына язганнар. Кергән уңайга алга нигәдер язмаганнар. Рустем Яхин бит инде татар композиторы. Менә бу һәйкәл урнашкан дип әйтергә кирәк зур Кызыл урамында, ләкин аны русчадан дөрес тәрҗемә итмиләр. Ул тәрҗемә булырга тиеш зур матур урам.